Мин ой кызы, ойлы түннәремдә суга барам. Иңдә көянтә, ой елмайып күзен кыса миңа. Йылдызлардан җырлар киләтә һәм юл суза. Ә мин шул сукмактан җиргә төшәм, таңга кадәр монда калырга. Ойда су юк, урман да юк, һава да юк анда суларга. Тик барыбер ойда яшим. Хыянәттән бирле ялгызым. Ойлы түннәремдә күрәм, син дә утырасың боегып ялгызың. Мин бит сиңа тулы планетаны боекмасын диеп калдырдым. Син генә ул, кызлар сайлый-сайлый, ялгыз калып, йөрәк яндырдың. Син дә ялгыз бүген, мин дә ялгыз. Безнең хәлне аңлар кем генә? Мин ой кызы, ойга орлык күмдем, һәм су сибәм шуның төбенә. Әгәр ул гөл шытып, үсеп чыкса, чәчәк атса минем айымда, су юлыннан сихри бер тын киштә, мин кайтырмын әле яныңа. Мин кайтырмын, бәлки, яныңа. 16 яшьлек Халисә. Димәк, бу 1985 ел була инде. Мин әле 9 сыйныф укучысы идем. Ул вакытта бит инде 10 ел укый идек мәктәптә, чыгарылыш сыйныфы алдындагы ел. Нәрсә инде? Мин 16 яшьлек кызларга хас булганча, ул вакытта инде шул мәхәббәт турында уйлаганмындыр. Менә әгәр хәтерне яңартып шул вакытларга кайтып килсәк, 14-15 яшьләрдә мин үземне сыйныфтагы, класста гына түгел, бөтен дөньядагы иң ямьсез кыз дип уйлый идем. Һәм шуңа күрә мин инде егетләр турында уйларга да куркайдым. Мин бу кадәр ямьсез кызга кем карасын, шул үзем кебек берәр ямьсез кеше табылса ярар иде, Ходаем дип тели идем. Иҗат канатларын ул һәр вакытта да тормыш куя инде, Тормыш канатны куя да, тормыш канатны сындыра да. Теге бер генә кеше менә шундый гына кеше канат куйды дип әйтә алмыйм. Кешенең күңелендә хис булса, ул бит инде әнә шул хисне чыгарырга тели, ничек тә булса. Кеше җырлый белсә, җырлый, бии белсә, шуна бии. Әгәр җырга да, биюгә дә сәләтең юк икән инде ул вакытта менә шул хисләрне сүзләр белән кәгазь юлларына төшерәсеңдер инде ул. Әле дә хәтерлим, бик кечкенә вакытларда мин токмаклар чыгара идем. Шул токмакларны ишетеп, теге тирә-юньдәгеләр, әти-әниләрдер инде, кара, син шигырь язасың икән дип әйткәннәрен хәтерлим. Миңа ул вакытта, белмим, 5-6 яшь булдым икән инде. Шуннан соң мәктәптә укытучы әйтүе буенча, укытучы соравы буенча инде яздым. Теге татар теле һәм әдәбияты дәресләреннән без бит инде төрле конкурсларга, олимпиадаларга бара идек, йөри идек. Менә шул вакытлардан килде. Аңлы рәвештә яза башлавым үземнең фәнни җитәкчем Вахит ага Хаков белән бәйле. Ул миңа бер тапкыр утырып үзенең сугышта күргәннәрен сөйләгән иде. Менә шул бер эпизоды минем йөрәккә шундый тиде, шундый уелып калды. Безне ди сугыш беткәннән соң инде көнчыгыштан, ерак көнчыгыштан көнбатышка поезд белән күчерделәр ди. Һәм шунда мин ди туган ягымнан поезд белән үтеп китәм идем ди, Казаннан ди. Мин ди түзмәдем ди, Казанда сикереп шулай төшеп калдым ди. Аннан соң үземнең поездымны көч-хәл белән куып җиттем. Миңа ярдәм итүчеләр булды ди. Менә шул вакытта үзгәләнгән солдатның хисләре минем күңелгә килеп керде дә, һәм мин шуңа багышлап, Вахит абыйга багышлап 2 хикәя яздым. Алар минем менә бу китапта, Ерактагы йолдызым дигән китапта инде бар, тупланганнар, шунда бар. Аннан соң зуррак повестька керешүем, әле дә хәтерлим, туган якка кайтып бара идек ирем белән машинада. Һәм кинәт кенә менә бер уй килде, 90-нчы еллардагы теге төркемнәр, җинаятьчел төркемнәр, алар безнең баштан үткән хәлләр бит инде. Минем яшьлегем шул 90-нчы елларга туры килде. Шуңа күрә ул төркемнәрнең ничек йөрүе, ничек сугышулары, нәрсә эшләүләре безнең күз алдыбызда иде. Алар без яшәгән Тулай торакка да кирип йөриләр иде. Менә шуннан үзем белгәннәрне теге гомумиләштереп инде әлбәттә менә шул поездка төшердем. Шуннан китте аннан соң. Бик авыр сорау инде, теге һәрбер авторның чынлап да үзенең яраткан шигыре яисә үзенең яраткан әсәрләре була. Мин үземне күбрәк проза
прозаик итеп хис итәм һәм мин үземне чынлап та прозада көчлерәк итеп хис итәм. Шигырь ул вакыт булмаганга күрә языла. Зур әсәр язарга вакыт булмаганга күрә языла минем. Тиз генә язасың да, күңелне басып куясың да, шуның белән бетте. Проза ул минем менә чын мәгънәсендә йөрәктән тама торган әйбер. Һәм мин нәкъ менә Асыл яр исемле повестемне үзем яратам, чөнки ул минем яшьлек еллары турында язылган, тулай торакта яшәгән кызлар турында язылган. Һәм мин анда үзем юк, ләкин мин күргән бер бик шундый яшерен мәхәббәт тарихы анда. Менә шул яшерен мәхәббәт, анда инде мин үземчә шундай актуаль зур проблемалар күтәрергә тырыштым. Әйтик, яшь кыз гаиләле ир-атка, гаиләле укытучыга гашыйк була, аның кеше тормышын бозарга хокукы бармы, хакы бармы? Укытучы үзенең тормышын шулай ук үзгәртә аламы? Менә шундыйрак сораулар күтәрергә тырыштым. Һәм минем өчен менә ул нәкъ менә яшьлек елларын тасвирлаганга күрә кадерледер инде мөгаен. Мин үземне мөмкин кадәр бик тирән яшерәм. Бер яктан караганда, менә ул мин аның юлын эзләп таптым. Мин бөтен кешегә дә ачык, мин шигырьләремдә дә ачык кебек бит инде, бөтен хисләрне үзем турында язам кебек. Ләкин анда минем үземнең тормыштан алынган шигырь берничә генә. Аларны белмим, бер кул бармакларында санарлыктыр мөгаен. Һәм кайбер шагыйрьләр әйтәләр, үзең күргән, үзең белгәнне генә язарга мөмкин дип. Мин моның белән һич кенә дә килешмим. Шигырьләр язганда менә ничектер ул кешенең хәсрәте, әгәр мин сагышлы күзләр күрәм икән, ниндидер менә ул сагышлы күзле кешеләрнең энергетикасы була. Икенче төрле энергетика аларда. Менә шул кеше белән очрашсам, шул кеше минем янымда турса, яисә аның белән сөйләшсәм, аның хисләре миңа юга ничектер, күчә. Мин аны үзем дә аңлата алмыйм, һәм мин шул кеше булып аннан соң шигырь язам. Ул кайчакта мин инде үзем дә аптырап китәм, әйтәм, бу теге ниндидер бүлгәләнү түгелме соң инде, бер миндә берничә кеше яши түгелме соң? Чынлыкта ул әйткәндә, чынлап та ул шагыйрьләр, язучылар, алар бит артист. Менә сәхнәдә артистлар уйныйлар бит, алар үзләренең хисләрен генә күрсәтмиләр бит анда. Сәхнәдә уйнаганда артист рольгә керергә тиеш. Нәкъ шулай ук дип уйлыйм мин. Шагыйрьләр дә, язучылар да рольгә керергә тиеш. Әгәр язучы, мәсәлән, прозаик, аның әсәрендә 10 герой бар икән, ул аның 10-сы булып та уйнап чыгарга тиеш. Әгәр бер генә кеше тарафыннан язылса, аның теле дә бер генә төрле була. Персонаж теле дигән әйбер үзгәрергә тиеш. Менә шул үзгәртеп язарга кирәк. Үземнекен тасвирлау миңа бик авыр. Миңа әйтәләр иде, әниләр турында шигырь языгыз әле дип. Менә мин яза алмыйм, шигырьне яза алмыйм әни турында. Минем әни турында язган бик матур шундый кичкенә парчаларым бар. Үземә ошаганга күрә матур дип әйтәм инде һәм кешеләр әйткәнгә күрә. Шигырь язу ул бераз гына менә әлегә мин аңа җитлекмәгән дип уйлыйм. Менә шундый әйберләр бар. Мин аңа үзем дә шаккатам кайчакта. Теге ничек инде уйныйсың дигән сүз тискәре мәгънәдә кебек яңгырый бит инде. Әйе, уйныйм, мин башка кеше булып уйныйм, башка кешенең хисләрен күрсәтә алам, һәм мин шуның белән бәхетле. Әле ярый, әгәр мин ул хисләрне үзем кичерсәм, бүген мин гашыйк булырга тиеш, иртәгә мин хыянәт кичерергә тиеш, өченче көн мин нәфрәтләнергә тиеш. Бер кеше тормышында андый хисләрнең барысы да бер юлы булып бетә алмый. Шигырь бит языла нишләптер? Шигырь языла. Һәм шуңа күрә теге кеше булып язу, башка кеше булып язу миңа җиңелрәк. Үземнекен күрсәтә алмыйм, бик авырлык белән күрсәтәм. Мин шигырьләрне төнлә язам. Шундый бер әйбер бар. Шигырьләр төнлә язылгач, аларда уйнау җиңелрәк. Чөнки төнлә кешенең хисләре бер кадәр башка төрле төсмер ала. Иртән укып карыйм да шул шигырьләрне, көндез инде йокы туйганнан соң, көндез укып карыйм да, әйтәм, бу нәрсә инде, бу монда ничек язганмын икән мин моны дип. Мин хәзер ул хисләрне кичермим, мәсәлән, көндез кичерә алмыйм мин ул хисләрне. Төнлә менә шул төн үзенең ниндидер шул энергетикасы белән исертә кешене, икенче дөньяга күчерә. Һәм күп кенә шагыйрьләр чынлап та шигырьләрне төнлә язалар, әсәрләрен төнлә язалар. Мин бик яратам менә тәрәзәләрне ачып куеп бакча өендә язарга, мәсәлән. Бакчада утырып язарга яратам төнлә. Кыш көне дә инде, кыш көне дә тынлык кирәк әлбәттә.
тирә-янда башка кешеләр нәрсәләрдер эшләсә, мин яза да алмыйм, укый да алмыйм, миңа тынычлык кирәк. Алар барысы да диярлек иҗатчылар, үзләре, үз тормышларында, гомерләрендә инде барысы да иҗат итеп караган кешеләр. Ирем дә минем яшьлектә шигырьләр яза иде, балалар да шигырьләр язалар иде, кичкенәсе әкиятләр яза иде. Иҗади без ничектер, ирем ягыннан да, үземнең яктан да иҗади кешеләр. Менә шул әйе, шуңа күрә әйбәт карыйлар. Балачактагы иң матур хатирә ул минем энем белән бәйләнгән. Без энем миннән 4 яшькә кечерәк, Хәлил. Без аның белән урманнарда, кырларда, елгаларда, әллә кайларда йөри идек. Менә хәзер мин уйлыйм, 2 бала бит инде. Әбигә әйтеп китә идек, без китапханәгә киттек дип, хәйләкәрләп. Чөнки әгәр без урманга киттек дисәң, безне җибәрмиләр бит инде. Әти-әни эштә, без менә шулай чыгып китә идек дә, без йөрмәгән тау, чокыр, урман, елга калмады. Иң матур истәлек һәм иң куркыныч истәлек, без корабльдә сәяхәткә чыгарга теләдек. Авылны кисеп елга, ага, Карата елгасы, аның иң өске өлешенә мендек тә, теге трактор тәгәрмәченә утырып, икәү шул елга буйлап сәяхәткә чыгып киттек. Астан өскә таба. Кечкенә энем йөзә белми. Мин инде шул кечкенә суда пыштырдый белгән вакытым булгандыр инде. Ничә яшь булды икән ул вакытларда? 11-12, бәлки 10 яшь булгандыр инде. Менә шул анда нәрсә генә очратмадык та, энем дә батып үлә язды, үзем дә елап бетәр дәрәҗәгә җиттем. Менә шул истәлек менә гомер узса да һаман да әле минем йөрәктә саклана. Бик авыр, үзеңнекен кешеләргә таныту. Баштарак мин бик ояла идем. Шигырьләрне күптән яза идем, мәхәббәт шигырьләрендә, ләкин мин аларны кешегә күрсәтергә ояла идем. Аннан соң мин шигырьләрне аспирантурага укырга кергәч инде, үзебезнең укытучыбызга күрсәттем, Альберт абый Яхинга. Альберт абый, ул шундай җыентык иде инде, кичкенә генә шундай, анда ничә, 500 ләп шигырь язылган иде бугай. Шул 500 ләп шигырь язылган җыентыкны Альберт абыйга бирдем дә, ул минем беренче күрсәткән теге чит кеше иде. Һәм Альберт абый, менә мин шигырь язам, бәяләп карагыз әле дип. 1-2 атна йөртте дә, мин инде сорагач әйтте, менә кара диде, мин синең җыентыгыңны укып чыктым диде. Күрәсеңме, башын укып карадым, нәрсә турында яза икән бу кыз дип, мәхәббәт турында ди. Шуннан уртасын укып карадым, мәхәббәт һаман ди. Азагын укып карадым, тагын мәхәббәт. Синең тормышыңда мәхәббәттән башка бер нәрсә дә юкмы әллә диде миңа. Ләкин үзе шунда инде теге өндәү билгеләре, өчәр өндәү билгеләре куеп киткән иде, ул аның инде бик яхшы дигән сүзләре инде. Мин инде шулай дигәч, әйтәм, чынлап та минем тормышта мәхәббәттән башка бер нәрсә дә юк ахырсы дип уйладым. Мин карыйм, чынлап та мин бит яратам, мин тормышны яратам, мин кешеләрне яратам, мин балаларны яратам, мин этләрне, песиләрне, чәчәкләрне, бөтен нәрсәне яратам мин. Мин хәтта белмим инде, начар кешеләрне дә кайчакта яратырга тырышам. Миңа начарлык эшләгән кешеләрне дә, ул ялгышырга мөмкин, тагын нәрсәдер дип, шулай яратырга тырышам. Кешенең тормышы чынлап та мәхәббәттән торырга тиештер ул, дип уйлыйм мин. Чөнки ул миңа кире кайта. Аннан соң шигырьләрне ничек кешегә күрсәтә башладым. Интернетта чыгаргач, мин анда әле үземнең исем белән чыгармадым шигырьләремне. Башка бөтенләй ир-ат псевдонимы белән чыгара башладым. Кешеләр аларны укып мине бер бик танылган шагыйрь дип уйладылар. Инде шулай дип яза башладылар. Бик танылган шагыйрь, нинди бу теге энҗе бөртеге дигән сүзләр дә очрады. Ләкин аннан соң инде мин кешеләргә әгәр ошый икән минем язган әйберләр, чынлап та нигә әле мин кешегә күрсәтмәскә тиеш дигән уй керде дә башыма, һәм интернетта, ВКонтакте челтәрендә мин шигырьләремне куя башладым. Алар күп кешенең йөрәгендә теге кайтаваз таптылар. Мин чынлап та алар кешеләр кичергән хисләрне язам бит. Ягъни мин аларны үземдә кичерәм, әлбәттә, әгәр миңа ул хис таныш түгел икән, бөтенләй таныш түгел икән, миңа ул шигырьне язу авырдыр инде. Ләкин ничектер, менә әйтәм бит, ул миңа ничектер юга. Мәсәлән, ничек дип әйтим инде, бик якын кеше үлемен тасвирлап язган шигырьләрем бар минем. Миңа ул юкты. Минем үземнең ул кадәр бик якын, менә шулай үлеп бетәрлек дип әйткәнем инде, кешене югалтканым юк, Аллага шөкер әлегә.
Ләкин андый хисне теге югалты алдында торганым бар минем. Ләкин ул шигырь күптәннән язылган иде инде, бу вакыйгаларга кадәр язылган иде. Һәм менә ул ничектер килеп чыкты миндә. Кешеләр аны кабул иттеләр. Һәм аны Лилия Кадырова да укыды инде, интернетта бар аның. Бар андый бер. Менә шул. Аннан соң кеше сүзенә карамаска кирәк. Кеше сүзе, кешеләр бик күп төрлеләр. Менә мин һәр вакытта да үземне теге бастырып дип әйтим инде, кеше сүзенә игътибар итмәскә өйрәттем. Бик авыр ул. Чөнки без ничек бит, менә кеше безгә ниндидер берәр сүз әйтә, без аны авыр итеп кабул итәбез. Шуның турында сәгатьләр буе, көннәр буе, атналар, айлар, хәтта еллар буена уйлап йөрибез. Ә теге кеше әйтте дә онытты, бетте, аның хәтерендә дә калмады, йөрәгендә дә калмады. Ә безнең йөрәккә яра ясады. Нигә? Ул кеше әгәр шулай кайгырмыйча гына сиңа яра ясый ала икән, нигә әле син аның сүзләре турында уйлап интегеп йөрергә тиеш дип өйрәттем мин үземне. Менә ул минем үземә караган шигырьләрнең, теге бик аз шигырьләрнең берсе дип әйтәм инде. Ул шигырьне мин менә кешенең әйләнә тирәсендә шундый манипулятив кешеләр була. Манипуляция ясарга тырышалар. Менә шундый итсәң, итмәсәң, мин үләм. Минем үләсем килә, мин үләм, мин тормышта яшисем килми, мин бер кызыгы калмады тормышта. Менә шундый сүзләр әйтүче кешеләр була. Шуннан соң, шундый кеше белән сөйләшкәннән соң мин кайттым да, шул төнлә инде, шуның сүзләре теге йөрәктә калды инде. Мин бит ул кешенең үлүен теләмим әлбәттә. Нигә миңа шундый сүзләр әйтә ул? Нигә ул үзенең авырлыгын миңа күчерергә тели ул? Һәм шул шигырь барлыкка килде. Ул шигырьне мин язылды да онытылды. Мин шигырьләрне язам да онытам. Umuman. Һәм күп еллардан соң теге мин ул шигырьне үзем уңышсыз шигырь дип сайладым, уңышсыз шигырь дип уйладым. Һәм мин аны кешегә дә күрсәтмәдем, мин аны интернетка да куймадым. Шулай язылды да онытылды инде ул. Язмышлардан узмышлар юк дигән поискка керттем мин бу шигырьне. Һәм шунда аны Зөлфия Вәлиева шушы китап буенча язылган телефильмда сөйләде. Һәм ул шуннан таралды. Ничектер бик күп кешенең йөрәгендә кайтаваз булып яңгырады ул. Һәм мин аны интернетка әйлә башладым. Әйткәнемчә инде минем шигърият тарихында, үземнең шигърият тарихында ул минем иң уңышсыз дип тапкан шигырьләремнең берсе иде. Ләкин иң популяр шигырьләрнең берсенә әйләнде. Укыган китапларым бик күп. Мин элек-электән укырга бик ярата идем. Мин кичкенә чакта, яшь чагымда авылда яшәгәндә инде китапханәгә еш йөри идем һәм китапханәдә мин укымаган китап калмады, әдәби әсәр калмады. Шуннан соң мин техник китаплар укырга тотындым, аптыраганнан соң инде ярый әле әти-әниләр дә, менә әти инде бигрәк тә безнең китап укырга ярата иде һәм ул журналлар алдырадыр, техник журналлар, сварочное дело дигән әле хәтерлим, юный техник дигән шул журналларның башыннан ахырына кадәр укыйдым. Аннан соң бер укырай бер дә калмагач безгә җәй көне киләсе сыйныф өчен китаплар бирәләр иде, дәреслекләр инде. Менә шул дәреслекләрне, хрестоматияләрне җәй көне башыннан алып ахырына кадәр укып чыга идем. Миңа китап җитми иде. Мин Александр Дюманың 12 томлыгы бар иде, шуңа гашыйк идем. Ул Франция тарихы бит инде. Франциядагы теге корольләр, королевалар, принцлар тарихы, Испания новеллаларын бик яратып укый идем. Миңа һәр вакытта китап җитмәде. Хәзер исә вакыт җитми китап укырга. Без гади телдә булай да сөйләшәбез бит. Урамда да сөйләшәбез, өйдә дә якыннар белән сөйләшәбез. Әдәби телдә китап укымый торган заманга җиттек. Әгәр менә шул әдәби тел телевизор экраннарыннан гына булса да яңгырамый икән, нигә ул бетәчәк бит, юкка чыгачак бит ул. Шуңа күрә теге менә кисәтүләр була, булар геройлар анда әллә нинди югары телдә сөйләшәләр, бигрәк әдәби телдә сөйләшәләр дип. Сөйләшсеннәр. Гади халык аны аңласын һәм халык менә шул әдәби телне дә онытмасын иде. Тел айырмасы бар ул, булган һәм булачак. Бүгенге заман яшьләренең мин сокланган сыйфатлары бар һәм мин тәнкыйть иткән сыйфатлары бар. Хәзерге яшьләр
менә бу интернет дөньясына кирип китеп, реаль дөньядан читләшәләр, реальлекне, чын тормышны югалталар. Шуңа күрә интернет дөньясында гына утырмасыннар иде. Әйе, анда белем алырга була. Интернет дөньясында бик күп үзеңә кирәкле материалны табарга була. Ләкин ул материалны тормышта дөрес итеп куллана да белергә кирәк. Шуңа күрә алар тормышка, шын барлыкка теге реаль карасыннар иде. Интернет дөньясында гына яшәмәсеннәр иде. Сокланганым, алар бездән күпкә акыллырак, күпкә белемлерәк, алар бездән күпкә кызыклырак хәтта ки. Аларның тормышлары кызыклырак кебек тоела миңа. Ничектер? Тырышлары бар арада. Менә шул тырышлык сыйфатына мин бик сокланам инде. Һәм киресенчә ата ялкаулары бар. Һәм нинди гаҗәеп бер үзенчәлек, алар ялкаулык дип атамыйлар аны. Простекринация дип атыйлар мәле. Ялкаулык түгел ул алар өчен. Ә ул чынында карасаң ул ялкаулык. Халисә апа, татар әдәбиятының киләчәген ничек фаразлыйсыз? Татар әдәбиятының киләчәге бездән тора. Үзебездән тора. Әгәр укучыларыбыз булса, язучылар булачак. Әгәр укучылар юк икән, язучылар юкка чыга. Шуңа күрә иң беренче чиратта миңа калса, татар әдәбиятының киләчәген тасвирлау өчен, аның яктымы, томанлымы, караңгымы булуын белү өчен безгә үзебезнең укучыларыбызны булдыру турында уйларга кирәк. Аларга яраклашу дигән сүз түгелдер инде бу бәлки. Аларны җәлеп итәргә кирәк. Менә әдәбиятка җәлеп итәргә кирәк. Нәрсә белән җәлеп итеп була? Әлбәттә, менә шушы кызыклы әдәби әсәрләр белән, алар укырлык әдәби әсәрләр белән. Хәзер тәнкыйтьлиләр бит инде, татар прозасының теле үзгәрде, ничектер примитив рәвештә язалар, язучылар дип әйтәләр. Әгәр татар укучысына әлеге этапта менә шул примитивлык кирәк икән, миңа калса, аны кулланырга кирәк. Примитивлык белән бәлки җәлеп итеп, аннан соң югары формаларга күчәргә кирәктер. Бу беркадәр теге дөрес булмаган сүзләр, мин аны аңлыйм, ләкин шулай уйлыйм.